Әлмәт районы Кама Исмәгыйль авылында Нәсих абый Гайфуллин белән таныштык. Ул менә бик матур итеп гармунда уйный. Һәм үзенең шушы төп йортына кайтып төпләнгән, 40 ел Әлмәттә яшәгән, эретеп ябыштыручы булып эшләгән һәм гомер буе шушы гармуныннан аерылмый. Һәм ул әйтә инде, мин гармунда бик нык уйнарга яратам, ди. Тәнекәш үлде мартта. Августта хатын үлде, аннары әни үлде, менә өч кеше үлде. Авылда торырга Әлмәттә квартира бар иде, малай тора. Ирне жәлләп кайтып менә хәзер. Төп нигез инде бу, име? Туган йорт, әйе. Туган йорт. Ә Насих абый, менә бик матур итеп уйныйсыз. Каян уйнарга өйрәндегез? Мунчада. Мунчада. Бәләкәй яшь вакытта әни минем двоюродный брат сукыр иде. Шуның уйнаганын карап утыра инде, кызыгадыр инде бик. Эх, мәйтәм, шулай инде белсәм дип, монда әни ягап кайтты да аның гармунын. Әби исән инде. Монда каз утыра, өйдә кычкыртмыйлар, бар улым, мунчада йөрер, мунчада, мунчада. Шул мунчада. Кара мунча инде бу име? Ие, кара мунча. Авылда менә ул чакта өйрәнүчеләр бар име шулай итеп кара мунчада? Гармунчылар бар инде авылда әле. Без миңа 77 яшь була менә сентябрьдә. Без яшь вакытта да олылар клубта бар иде, гармунчылар бар иде. Кайгыларны ташлыйм диеп ялгыз. Бәхетемне суга салганмын. Һәм күпер елга елга ярында мин, ярында мин. Көтеп ялгыз калган. Һәм күпер елга елга ярында мин, ярында мин. Көтеп ялгыз калган. Сак белән сок кебек моңаябыз. Бер елганың ике ярында синең якка карап карап искә алам, искә алам. Үткәннең барын барын. Синең якка карап карап искә алам, искә алам. Үткәннең барын барын. Сине сагынып күпме моңайсам да, Күпкә көннәр искә төшми, Кире кайтмый инде. Әмма минем уйчан, уйчан күңелемә, күңелемә Балалары кайтыр шикелле. Әмма минем уйчан, уйчан күңелемә, күңелемә Балалары кайтыр шикелле. Балалары кайтыр шикелле. Кайтыр шикелле.